өз гаиләмдә дә зур бер бәйрәм. Чөнки үзенең матур туган көнен сөекле, яраткан, өлкән апам Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Наилә Сәид кызы Назырова каршылый. Махсус аңа дип бүген котлау иртәсе бүләк итәргә булдык. Һәм беренче буларак аңа йөрәк төрләреннән чыккан матур теләкләрен тормыш иптәше Илдус Фәтхуллович, балалары Альмира һәм Альберт җиткерәләр. Кадерле, бәйрәм иртәңдә яныңда булмасам да, ерак чакрымнар аркылы иң җылы хисләремне җиткерәсем килә. Тормышымның олы бер мәгънәсе булган, гомерлеккә яр иткән иң кадерле, иң асыл, иң якын кешем хатыным минем. Синең белән без ир белән хатын гына түгел, ә инде иң якын кардәшләрдән дә якынрак булдык. Хәтерлим бүгендә сине тәүге тапкыр күреп гашыйк булуымны. Минем өчен син бүгендә шундый ук ямьле, яшь, акыллы, матур кыз сыман. Әйе, бер генә тапкыр да сине гомерлек яр итеп сайлавыма үкенмәдем. Күпне күрдек икәү бергә. Авырлыклар тормышта аз түгел иде. Ләкин синең сабырлыгың, синең дөньяны аңлый алуың безнең гаилә учагын сүндермәскә мөмкинлек бирде. Алтыным, гафу ит әгәр рәнҗеткән булсам. Матурым, рәхмәт мине бәхетле итүеңә. Яратканым диеп, кабат-кабат исмең алам назлап телемә. Теләкләрнең матурларын эзлим, җиткерергә туган көнеңә. Үткән, беткән, күпме сулар аккан, начарларын оныт җаныем. Сине минем көчле сөюемне нинди сүзләр аша аңлыйм. Юктыр сүзләр аны җиткерергә. Тик бел, сине хөрмәт итәмен. Туган көннәреңә йөрәгемне назга төреп бүләк итәмен. Яраткан әникәебез, газизыбыз безнең. Рөхсәт ит безгә дә сине туган көнең белән котларга. Син безнең өчен иң кадерле, иң сөекле, иң газиз кешебез. Рәхмәт сиңа күпме генә арган булсаң да, безгә бер кайчан да авыр сүзләр әйтмәгәнең өчен. Ихластан безгә бар назыңны бирүең өчен. Әниебез безнең фәрештәдер. Кеше андый сабыр була алмый. Безнең әни сыман бүтәннәре бу дөньяга тагын туа алмый. Яратабыз сине чын йөрәктән, мең рәхмәтләр әйтеп бәйрәмдә. Яратудан башка хөрмәтләү дә без ясаган матур бәйләмдә. Кадерле Наилә Сәидовна, яраткан тормыш иптәшегез Илдус Фәтхуллович, балаларыгыз Альмира һәм Альберт махсус сезгә дип бүләккә җыр сайладылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Шахит аңа күктәге йолдызлар, йөрәктә кабынды сөю кайнар, онытылмый бер дә тәүге таңынар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, аермасын бер үк язмышлар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, аермасын бер үк язмышлар. Гомер юлын бергәләп атлыйбыз, биргән вәгъдәләрне без саклыйбыз. Тормыш бөтен дөньябыз түгәрәк, киләчәгебез булсын ямьлерәк. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә парлы аккышлар. Тагын бик күп еллар, бергә булсын юллар, аермасын бер үк язмышлар. Син бит минем җаным, бердән-берем парым,
yazmışlar. Şiratda Qutlov xатын sizga deb Anayla Saidovna jonin izib berishga da azir bo'lgan aniyigiz Rasima Usmonovna Nosirova. Yangi Qo'latqidan qo'ynopog'iz Firuza Fatxullovna Sirajova, eski Qo'latqidan Dilshod Fatxullovna Muhammedova g'oylalari bilan yozganlar. Yaratgan qizim, akringina sening shashlaringga da shol tusha. Bizga endi nishib qirtaymasqa desin. Bugungiday xatirlayman. Marhumating bilan o'rni jannatda bo'lsin, nishik seni zorig'ib ketganda. Ayy, sen bizning kutib olingan qadrli qizimiz bo'lib tug'ding. Sen tug'ash turmushimizga yam kirdi. Shul chaqdan olib bek ko'p vaqt o'zdi. O'zingning da bolalaring o'sib jetdilar. Lekin sen menim uchun hamon bola hali. Bolaqayim, sen ish qizim orasidan da alla ulkan bo'lgangami, eng jiddisi, eng rahimlisi, eng qayg'urtuvchani bo'lib chiqdi. Ota-ona haqin haqlab yashash uchun saviyim sen. Mening ajr savobim ikki dunyoda da bilarga nasib bo'lsin. Rahmat Ildizima da mumkinlik bo'lgan sayin sizni qo'noqqa qaytarib, yordam etib yashagani uchun. Qizim deb ertan ko'zim ocham, bolam deb yotam tunlarin. Ordim ekan, borsin ulgurdimi? Nishib o'tdi deyman kunlaring. Tug'an kunim keldi. Huzur bayram, biz jiyildik seni qutlarga. Nasib etsin edi bolamniqi, borsa aybat deb o'ylarga. Sog' salomat bo'lib, imid yasha, qayg'ulari qolsin o'tganga. Bugun bayram sening tug'an kuning, men baxtli olar jetganga. Qadrli kelinimiz Mayla, seni kelin deb aytibimiz diriz bo'lmas. Sen g'aylada o'z singilimiz siman. Rahmat sening to'g'ri so'zli, yordamchi hem her şok oşiq shod bo'libingga. Endi biz Ildiz bilan endi siz 23 yil birga. Bu zo'r darajaga erishib, nasib etsin gil birga tatug'ina yasharga. Kelinimiz deb seni maqtab tilga olamiz. Mayla bizga tug'an kunda baxt tilab qolamiz. Ildiz bilan uzun uzoq nasib etsin yasharga. Bolalarning kelashag'in yoqtiliqqa iltarga. Bayramingga jirlar saylab uzoq etib o'yladik. Eng motorin onim topqash shukr saylab to'xtadik. Qadrli Nayla Saidovna, aniyigiz Rasima Usmonovna, qo'ynopalarimiz Firuza Fatxullovna ham Dilshod Fatxullovna bola onuqlari bilan yo'llagan jirni topshiruvimizda yangiratamiz. Rahatlanib dinlaymiz. Quyoshga teng bo'lsin sening umr, shon ko'ngildan tilaymoq tilak. Baxtli bo'lsin bor yerida, salomatlik yursin jetaklab. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening esanlikka bizda qarshab, yashagali jonim suyunib. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening
Яраткан апабызны без дә котламыйча читтә кала алмыйбыз. Шуңа күрә кадерле без Найла Сәйитовна, без сеңелләрең Абсаттаровлар гаиләсе, Гөлфия Сәйитовна, тормыш иптәше Дамир Илгизович, сеңелең Дилярочка, Гимаддиновлар гаиләсе, Галия Сәйитовна, тормыш иптәше Илдар Ринатович, энең Илсаф һәм сеңелең Ясминочка иң җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә. Алладан бәхет язган, безгә гаиләдә эш кыз, апа сеңел булып туарга. Син иң өлкәне. Шуңа күрә һәр чак безгә бар яктан да үрнәк өлгесе булдың. Якыныбыз. Бүген дә без синең киңәшләреңне көн сайын кулланып яшибез. Синдәй киң күңелле, ылы йөрәкле, мәрхәмәтле кешеләрне эзләсәң дә таба алмассың бу дөньяда. Барысы өчен дә ылы рәхмәт белдереп, матур туган көнең белән котлыйбыз. Апам дип әйтер кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә ылы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык, авырлыклар үткәнгә. Кайчагында шаккатып куябыз, әллә дибез апам корыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатларың өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең. Менә бергә табын артында, язсын иде бик күп тапкыр тагын, бәйрәмнәрне каршы алырга. Кадерле апабыз, сиңа дип махсус җыр сайларга тырыштык. Кәефең күтәренке, тормышың матур, киләчәгең якты булсын. Без сине бик нык яратабыз һәм кайнар итеп, кышып, үбеп калабыз. Бәхетле